Хәерле көн, исәнмесез. Ялтаныш 2 санлы урта мәктәбе 1 сентябрьне 795 бала белән каршылый. Аларның 90-ы беренче тапкыр мәктәп бусагасына бәя атлаучылар. Мәктәбебез яңа уку елына 9-нчы әзер. Елда мәктәпне без инде әзерлибез, төрле акцияларда катнашабыз. Елда бар бит безнең акция күптән эшләп килә инде. Үз мәктәбеңә булыш дигән. Ел саен үзебезнең мәктәбебезне бетереп чыккан укучыларыбыз, хәзер инде зур урыннарда эшләгән укучыларыбыз мәктәбебезне онытмый. Алар һәрвакыт мөрәҗәгать иткәндә ярдәм итәләр. Менә быел да инде Дәүләт Советы депутаты Салих Фәрич үзе дә мәктәпкә бик зур бүләк ясады. Безнең инде үзебезнең теләгебез бар, актой зална, шундый музыкаль итеп килергә дип инде киләчәктә шунда олы мероприятиеләр үткәрелә дип эшләргә дигән планнар, фикерләр бар инде үзен. Безнең хыялны якын итте. Мәктәбебезгә быел домашний кинотеатр бүләк итте. Һәм елда шундай акциялар булсын иде. Мәктәпне бер вакытта да онытып тормасак иде.